С санитарно-психологическими ограничениями часть коллег участвует в режиме видеоконференц-связи. Юстиция министрлыгына узган ел эш бермә-бер артты QR кодлар кертү сәбәпле мөрәҗәгатьләр саны күбәя. 4670 сорауга тиз арада җавап бирергә туры килгән. Аерым bir юнәлеш булып кертелгән чикләүләргә кагылышлы законнарны социаль челтәрләрдә, сайт аша һәм гражданнар белән очрашуларда аңлату гамәлгә керде. Кертелгән чикләүләргә каршы мөрәҗәгатьләрне судлар тикшерү практикасы дәвам итә. Барлыгы 21 елда 51 гражданнан мөрәҗәгать буенча 4 эш ачылды. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин министрлыкка эшнең тагын да катлауланачагын искәртте. Илгә омикрон штаммы керү сәбәпле чикләүләр өстәлергә мөмкин. Иң мөһиме халык белән аңлашып эшләргә кирәк дип белдерде ул. Все это разъясняли, вы в первых рядах были этого, и за это вам мы тоже очень признательны. Ситуация-то не облегчилась. Вы видите, что теперь омикрон этот пришел. Эта задача остается актуальной. Надо находить новые формы, дойти до всех сомневающихся противников вакцинации во имя сбережения наших граждан. Быелгы цифралаштыру елында халык белән хезмәттәшлекнең яңа төрләре барлыкка килә, гаризаларны интернет аша да биреп булачак. Электрон форматка 200-дан артык хезмәтне күчерергә планлаштыралар. Быел Татарстанда пилот проекты буларак хукукый белем бирүнең бердәм дәүләт порталы эшли башларга тиеш. Республикада яшәүчеләр арасында бушлай юридик ярдәм кирәк булган гражданнар да шактый. Узган ел 900 кеше шундый консультация алган. Юристы этих организаций оказали помощь. Министрлык юристлары Бөек Ватан сугышы ветераннарына, хәрби бәрелешләрдә катнашучыларга, өлкәннәргә дә бик теләп ярдәм итте. Белгечләр Әгерҗе, Чүпрәле, Арча районнарына да барып эшләгән. Тиздән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә республикада дәүләт юридик бюросы да төзеләчәк. Руслан Хусайнов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.